Татарстан яңалыкларын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Hayırlı günler Rüşet Efendi. Hayırlı günler. Hatırım yalışmasa, o hocalıqınдағы соңғы исәп-кисап алу мыннан 55 yıllıkına үткәрелгән иде. Гадәттә ул 10 елга бер үткәрелә торган дип беләдер. Әни шәп менә вакыт 2 мәртәбә кимеде. Синапта сез дөрес әйтәсез, ул тулысынча үткәрелә торган безнең исәпкә алулар, алар 10 елга бер үткәреләр. Менә бу безнең 2005 елда чыккан 108 федераль закон кысаларында без бу ел үткәрәбез микропереписне. Ау хуҗалыгында исәпкә алуны микроперепис дип атала. Ул инде безнең 1 августтан башланып китте. Бу вакытта арасы 5 ел ичендәге үзгәрешләрне исәпкә алачак. Соңгы 5 ел ичендә. Соңгы 5 ел ичендәге исәпкә алыначак. Микро исәп дигәннән ул нәрсәне аңлата? Микро исәп ул теге шамалап кына санаумы, әз генә өлешен санаумы микро. Микро әз дигән сүз инде ул әлбәттә. Без бит инде хөкүмәт карарлары нигезендә эшлибез. Менә 1315 федераль безнең карар бар. Ул менә 2021 елда ау хуҗалыгында исәпкә алуны, микроперепис рәвешендә исәпкә алуны раслый торган карар. Шул карар нигезендә без ау хуҗалыгындагы булган 30% бөтен булган объектларны исәпкә алырга тиеш булачак. 3тән 1 өлешен Бу сынапта инде 3тән 1 өлешеннән дә кимрәк тәле була. 30%. Зур җитештерүчеләрнең аннан соң крестьян фермер хуҗалыкларының отчетлары, миңа калса эшләре отчеттау беленә торгандыр. Алар да катнашамы? Без әйтәбез инде менә үзебезнең отчет бирә торган бөтен ау хуҗалыгы предприятиеләре безнең бу ау хуҗалыгын исәпкә микроперепискә керәчәкләр, крестьян ферма хуҗалыклары, 420 мең шәхси хуҗалыклар, 1300-дән артыграк безнең әйтәбез инде бакчачылык ширкәтендә безнең теркәлгән бакчачылар да керәчәкләр. Шулай булгач, менә бу саннар инде безнең һәрбер районда, муниципаль районда, авыл җирләрендә билгеле, аларны сан алучы кешеләр безнең алар статистика бүлегенә эшкә алынганнар, аларның инде бу эш планнарында каралган. Безнең халык үзегез беләсез, теге мәгълүм мультфильмдагы шикелле санауны яратмый. Чөнки санаган алмагачларымнан, санаган карлыганнарымнан салым салмагайлар дип куркам. Менә шундый каршылык булмадымы икән халыктан? Сезнең менә бу сүзегез белән килешәм, фикерегез белән килешәм, чөнки халыкта нидер курку хисе калган булган элекке елларда. Ул инде менә 50нче еллардагы булган салымнар, алмагачка салым яки сарайга салым, малга салым күпмедер халыкның хәтерендә кала. Ләкин менә соңгы елларда үткән 2006 елда, 2016 елда үткән безнең ау хуҗалыгын исәпкә алу булган вакытта аларның нәтиҗәләре буенча халыкка бирелә торган субсидияләрнең барлыкка килүе, ау хуҗалыгын һәм анда яшәгән кешеләргә карата бирелә торган яңа программаларның барлыкка килүе, ул менә бу шикләрне күбесен инде битерде дип әйтәбез. Ләкин әле шундый сораулар бар. Мин менә бу бакчадагы бөтен үземнең яшьлечәмне күрсәтсәм, теплицамны күрсәтсәм, нәрсә булыр микән дип кеше барбер безнең сан алучыларга сорауларын бирәләр. Инде бөтен менә эшләнгән эшләр, алар бит хәзерге вакытта массакүләм мәгълүмат чаралары аркылы тиз арада басылып чыга. Интернет аркылы да, сайт аркылы да, Instagram аркылы да кеше бер-берсе белән аралашып тора. Шуннан соң инде менә дөрес мәгълүматны биргәннән соң ул сораулар юкка чыга дип уйлыйм мин. Ул мәгълүмат алу дигәннән исәпкә алучылар үзләре күрергә тиешләрме, тотып карарга тиешләрме, татарга әллә аның сүзенә ышанырга тиешләрме? Әйтәбез бит инде алар һәрбер йортка, һәрбер шәхси хуҗалык буламы, предприятие буламы, керәләр, бакчага да керәләр. Шуның өчен без менә сан алучылар белән районга чыкканда үзебезнең журналистлар белән дә шул вакытта ТНВ каналы журналистлары да чыктылар. Районнарда ничек сан алу бара, исәпкә алу бара, аларны без күрсәттек. Әлбәттә, кешеләр күрсәтләр бакчадагы булган үзләренең хезмәт нәтиҗәләрен, теплицаларын, йорт
йортларын, хайваннарын күрсәтәләр. Әлбәттә, күрмичә торып, әйтәбез инде, ул мәгълүматны планшетка гына кертеп булмый, күбесе күреп язалар. Закон кысаларында ул бит инде әйтәбез, сорау алу белән дә кешенең сүзенә ышанып та язырга була. Чөнки ул мәгълүматлар безнең бит әле яңадан чагыштырыла. Шунда ук булган ветеринар хезмәт безнең бар, ГАИ хезмәтләре бар безнең гостехнадзор хезмәтләре, анда булган техникалар бар, исәпкә басылалар. Шул мәгълүматлар безнең чагышамы икәнен дә без бу микроперепись биткәннән соң яңадан тәңгәл китереп караячакбыз. Бу исәпкә алуның нәтиҗәләре басылып чыгачакмы һәм аларны кайчан күрергә мөмкин булачак? Менә соңгы әйтәм инде хөкүмәт карары нигезендә 2021 елның декабрь аенда беренче нәтиҗәләрен без халыкка игълан итәчәкбез. Ул инде хөкүмәт карары белән Татарстан стат мәгълүмат чараларында мәгълүмат бирәчәк. Инде тулаем алганда бөтен микропереписнең нәтиҗәләре 2022 елның декабрендә бастырылып чыгачаклар. Рәхмәт җавапларыгыз өчен. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт сезгә дә.